Тағы bir сұрау Файыз абый, менә казушыларына бәйле булыр ул. Чөнки сез археолог дигәч, иң беренче чиратта безнең күз алдыннан «Джентльмен удачи» дигән кино килеп баса. Менә шул казушыларны алып барганда, берәренә шундый кәттә кызык табылдыкка юлыгып, шылтыкта кисәгә шудырып, яки инде казушылар алып барганда ялгыш кына ваткан әйберләрегез булдымы? Юк, ватылган әйберләр була әлбәттә. Әмма менә бу кешегә тыгу күрсәтмичегенә алып китү дигән нәрсә юк. Мине Альфред Хасанович үземнең остазым бик каты кисәтеп куйды бер тапкыр. Мин баш өстеннән җыеп йөридем табылдыклар. Әйме, ни өчен? Чөнки ул вакытта мин мәктәптә укыта идем. Балаларга күрсәтергә. Ул минем янга килде дә, Фаяз ди, коллекционер археолог була алмый. Әйбәт. Менә шулай дип әйтте һәм шуннан соң мин генә түгел, мин үземнең укучыларга да, алар бит менә хәзер археологияны тотып тора торган егетләр, кызлар инде, әйме. Аларга да өйрәттем. Бер нинди анда матур дип өйгә алып кайтырга кирәк түгел. Мин бер тапкыр күргән бер археологның стилендә өйдә үзенең квартирасында матур гына Болгар шүлмәге. Ул чыннан да матур. Аның бәясе дә юк инде бер караганда, әмма миңа ул бик ошамады. Мин соңыннан әйттем аңа. Коллекционер Халиковның менә шушы сүзләрен, коллекционер булырга тиеш түгел археолог. Фаяз абый, рәхмәт, уңышлар сезгә. Исән булыгыз.